Казансу яр буенда гадәттә кояшлы көннәрдә генә була торган кайнашу. Сәбәбе дә бар. Кымлыкта зур экран. Шушындый үзенчәлекле форматта Владимир Путин ил экологларын һөнәри бәйрәме белән котлый. Хотел бы в этой связи, разумеется, поздравить с этим праздником вас и всех граждан нашей страны, чья жизнь связана с защитой природы и окружающей среды. Туры трансляцияда Россия төбәкләре һәр берсе үз проекты белән бүлешә. Бүгенге очрашу Норильскидагы экологик фаҗигадан соң уза. Шуңа тирә-юньгә сакчыл караш кирәклеге аеруча мөһим. Безнең хәрәкәт экологик сораулары белән шөгыльләнә. Без төрле акциялар үткәрәбез, балалар өчен дәресләр үткәрәбез мәктәптә, лагерьлар оештырабыз. Чиста булсын хәрәкәте бездә 5 ел эшли. Алар сафында 8 меңнән артык кеше. Менә алар яшь натуралистлар республика фестивалендә укучыларны табигатьне яратырга өйрәтә. Агачларны саклау өчен макулатура җыя. Моннан тыш алар Россия суы дигән акциядә катнаша. Узган ел илдә 24 мең чакрым яр буе җыештырылган. Бүген дә Казансу буен чистарттылар. Үзеннән йөрәгеннән бара инде шул. Чөнки бу минем шәһәр, мин монда яшим, аннары минем балалар монда яшиләр һәм бу чистарак булса үземә дә яхшырак була һәм бөтен кешегә яхшырак була. Үзем кушылдым чын күңелемнән, чөнки безнең республиканың җирләре, су кырыйлары чиста булырга тиеш дип уйлыйм. Кешеләр үз артыннан җыештырып йөрергә тиеш дип уйлыйм. Акция кысаларында сулыкларның яр буйларын гына түгел, төпләрен дә чистарталар. Бүген мисал өчен 7 дайвер Казансу төбенә төшеп чүп-чар эзләде. Сүзләренә караганда табышлар арасында кызыклы әйберләр дә бар. Нинди икәнен үзләреннән сорадык. Әйтегез әле менә, нинди кызыклы әйберләр табасыз? Попадаются солнечные очки. Күзлек, пластик шешәләр еш очрый, аяк киеме сәгать тә чыкканы бар. Пластик, битлек, хәтта коткаручылар киемәсенә дә юлыктык. Бу эшләр экология илкүләм проекты буенча башкарыла. Былтыр Татарстанда 55 мең кешене җәлеп иткәннәр. 2019 елда без былтыр 137 водный объектларны чистардык. Тагын безнең бик күп халык, Татарстан халкы бик күп цехта катнашты. Быел тукталып торган иде ул мероприятиеләр пандемиягә күрә. Без бүген башлыйбыз яныдан шул мероприятияне соблюдать итеп, бөтен нормаларны, требованияларны. Волонтерларның кызыклы тәкъдим фикерләрен ил президенты да исәпкә алырга вәгъдә бирде. С нами сейчас на связи руководитель Минприроды России, глава Росприроднадзора, профильный вице-премьер. Поэтому все ваши предложения, идеи сразу, что называется, поступят в работу. В том числе будут учтены при реализации национального проекта «Экология». Экологлар исә үз чиратында алга таба тагын да тырышып эшләргә вәгъдә итте. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.